Hayırlı saatler, hürmetli benim yaratkan Tuğan Tele telekanalının seri tip kına tapşırığının tamaşaçıları. Yeniden efirde tapşırığının avtarı hamalı barışçısı Roza Hayrulinan. Men sizge bugün şulay jubiley konsertinden şundaşın көңелден tapşırığını reportajını işlerge kiriştim. Bugün biz sizin bile dostlarım Almaz ham Aydar Yunusovlarının әйі jubiley konsertinde dostlar. Bugün mında her vakittagıça көңелli bulacak, мұңлы bulacak, yemli bulacak, şep bulacak. Bizim bile birge bulığız. Hürmetli dostlar, elegisi mizgillerde Yaşlar Sarayı'nda Yunusovlarның jubiley konsertine başlanu repetisiya mizgilleri bara. Mında indi 50'den ökbeyisi kile, 50'den ökeyikler şunday da köterinki. Zal dolu bizning elbette büyüşçilerimiz. En mühimi Almaz ham Aydar Yunusovlar özleri. Bik javaplı, bik şunday maxsus ravishda әзірленген konser bu dostlar. Çünkü oddiygina konsertda түгел, Yunusovlarning jubiley konserti tatana aytishak bugün dostlar. Jubiley konsertine şunday başkınıp kelip jedi. Seri tipkene tapşırı Aydar ham Almaz Yunusovlarga. Elbette en izgi tilekler yigitler. Siz şepler, siz bulduqlılar, siz oңғанlar ham barысы da tağı da bu jubileyden soң tağı da artsın, tağı da kengayсын, tağı da яқтырсын. Менә мин мактарга яратам, мин сезне чынлап та, чөнки чын күңелдән мин аны әйтәм, яратам. Сезне сәхнә артында да күрәм, һәм дә бер-берегезгә комплиментларны, җылы сүзләрне, ниндидер куәтләп җибәрүче сүзләрне сез еш әйтәсезме тормышта гомумән, Айдар Алмаз? Biz bir-birimizге андай yumuşak, матур сүзләр әйткән юк. Инде күбрәк теге тәнкыйть сүзләре булыр. Без бит инде ир егетләр. Алай теге нитеп тормыйбыз, йомшакланып тормыйбыз. Ул инде менә безнең теге тәнкыйтьләү, ул безнең иҗатка ниндидер үсеш кенә бирә дип уйлыйм. Инде һәрберебез бер-беребезне беләбез, үзен беләдер инде, нинди талантлы икәнен анысын әйтеп тормыйбыз инде. Әгәр дә инде берәр яктан мактаулы сүз әйтәсе килсә, без аны әлбәттә әйтәбез. Профессионал яктан булсынмы, кешелек яктан булсынмы, һәр вакытта аны әйтергә тырышабыз. Менә матур җылы сүзләрне әйтергә кирәк, әлбәттә. Без инде ир егетләр булгач бер-беребезгә күбрәк каты итеп эндәшәбез. Конструктив тәнкыйть, конструктив мактау булырга тиеш. Шуңа күрә барысы да ачык итеп, барысы да урысча әйтмәшләй честно, барысы да ихлас. Менә безнең җырлар язганда, минем җыр Алмазга ошаса, мин инде шул хәтлем бу җырга шундый өметләр баглыйм. Инде бу әгәр дә Алмазга ошап бетмәсә инде, мин менә шундый ни булды, теге очрак булды. Мин бер җыр яздым. Ул җырны инде мин теге бик ул хәтлем не придал значения дип әйтәсе килә, ул сундукта ятты да, Алмаз ничектер аны эзләп табып, мин аны оныткан идем инде, Алмаз шуны эзләп табып, Айдар, бу бит яхшы җыр, әйдә шуны җырлык дигәч, мин нинди нәрсә, простой җыр бит инде дип әйткән идем. Юк, әйдә аны чыгарабыз дип Алмаз чыгарды да, бу җыр шундый хит булып китте, күпләргә ошады, ул йолдызлар сирен ачты дигән җыр. Менә чынлап та синең менә кыяфәтеңә бик туры килә. Айдарның инде ул сундугында шундый матур җырлар сакланып ята. Ул йолдызлар сиренә түгел, башка җырчылар җырлаган җырларда, Өнер Нургалиев җырлаган җырларның да берсе шулай. Айдар ниндидер матур җырларга ничектер игътибар бирми калган җырларны мин ишетәм, ничектер күреп алам, һәм ул җырлар чынлап та ничектер күтәрелеп китә, ачылып китә. Безнең төркемдә продюсер Алмаз, инде саунд продюсер, бүтән аранжировкаларны эшли, тавыш яздыру булсынмы, безнең студияда бүтән студия эшләрен Алмаз эшли. Мин дә күбрәк белгәнчә тик оештыру эшләре белән булышам. Шуңа күрә Алмазга зур рәхмәт. Менә шушы концертның бүтән аранжировкаларын ясасы, шушы музыка буенча, тавыш яздыру буенча, гомумән саунд продюсеры Алмаз Юнусов булды. Десятилетний юбилей – это очень крупная, большая дата для них. Ребята молодцы, ребята стараются, ребята движутся, ребята идут вверх. Очень хотелось бы им пожелать, чтобы их репертуар всегда находился и у зрителя от мала до велика, чтобы каждый из тех, кто присутствует в зале, действительно искренне прочувствовали то, что они хотят вложить в каждом песне, в каждом движении,
в каждом настроении. И вынесли из зала то, чтобы они развивали и дальше продолжали свое творчество. Dostlar, men yangi hünərə öyrənirgə buldum hələ. Mənə bugün Yunusovlar konsertində mən hələ birinci tapqır kullanıb qarayım. Men bugün tavuş operatorida bulacaqman. Çünki bizning eng usta operatorimiz Alek bugün tavuş operatoru bola. Мен даңа buluşacaqman. Kim bilə, bəlkə men keləcəkdə hələ sertifikat topşırığın, düşürü bilə bir rətdən tavuşlarını da kiləb oturuşu. Bilgili Roza Xayrulina tavuş operatoru bulur bu deymi? Бик кызу, кызганнан кыза барамында, хәтта репетиция мизгелләре дип әйтәсем килә. Минем сезгә хөрмәтле тамашачылар, музыкантлар үз урыннарында биючләрне кабатладылар. Алмаз Айдар бер туктам үзләренең җырларын, чыгышларын кабатлыйлар. Мәш киләбез дусларым, рәхәтләнеп. Мин дә үз эшемне сезгә серитипкә тапшыруын өчен күңелдән эшләргә кирештем. Роза Хәйруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы. Һәр вакыттагыча сезгә концертның һәр мизгеленнән иң татлы кадрларны бүләк итәргә әзер. Шуның өчен һәр вакыт яратып сезне Sizin bilen, siz bizden bilen. Tuğan Teri teлеканалы. Панель монитор, сразу выходи. Олег, с микрофоном. Анда озапта бар мı? Ящик, отбивку, что-то такое, конец, что-то такое, трек. Да-да. Hürmetli dostlar, sizin karşınızda bizden Алмаз Yunusovның ilhamçıları, ailesi, turmuş iptaşı Aygül hem ulları Ayvaz. Hayırlı kişiler Ayvaz, sinen sözü başlayıq Ali. Кыш. Subhanallah. Aygül turunda eminim özüm de tağan aytıp gidesim kile oluşluq. Benim hizmetdaşım Tatar Devlet Nur teatrında gana aktrisi түгел, o bizim Tuğan Teri telekanalında da jürüm sana kadirlim tapşırığının alıp barışısı. Hayırlı kişiler Aygül birinciden. Hayırlı kiş Roza. Sizi bugün şunday bayram bilen kutlayısı kile çünkü sizin turmuş iptaşlarınızın şunday matur yubiley konserti bugün sizin ortak bayramınız. Bayram bilen kutlayız sizni. Nihayet bugünkü bizning kütüp alıngan 13 oktyabr günü kelip жетті. Biz bik nıqşatbız. Zor әзірлік bardı. Menimçe шәп келіп шығырға тиешлей бір bu. Тамашачыларыбыз көтәренке кайф белән кайтып китәр дип ышанып калам. Bizde indi бүтәнчә mümkün түгел, Aygül. Çünkü indi biz ничә ел рәттән күзәтәбез Yunusovларның концертын, андагы сафлык, андагы талант, андагы баян һәм тальян моңнары. Монда барысы да бар бит. Монда шулай ук заманча ритмлы җырлар да бар. Иҗат ул безнең тамашачыларга концертлар аша минем тапшыру аша иҗат белән алар танышлар. Аларга бит кызыклы. Тормыш иптәшләре нинди икән? Гаиләләрендә кем баш, кем муен икән? Гомумән сәхнәдәге һәм сәхнә артындагы егетләр безнең Yunuslar nesebelen ayrıla iken. Hazır biz kıskaça gana buların barısına da cevap alırga tırışıp kararımız Aygül'den. Мен çınapta Алмаз. Алмаз, kaçan buldu uçuraşı? Sizin turda aytıldı bit, değil mi? 10 yıl ilk tügeldi. 10 yıl bugün icad. Onların icadı yıllarında hem şulayıq sizin birge matur edip gayla kurganlarınız. Mene birinci Алмаз'ı көрген күн, saat, mizgil, Aygül. Biz aның белән бергә академияда укыдык. 1 сентябрь көнне таныштык. Birinci kursta okura kırı bilen. Ул 2нче курста иде, мин 1нче курста идем. Мин театраль факультетта укыдым. Ул хореография факультетында укыды бит инде. Укыганда без дуслар булып кына йөрдек. Аннары Нур театрына эшләргә килгәч, Алмаз анда инде 3 ел эшлидер. Шунда без аңладык. Ерак йөрергә кирәк түгел, бер-беребезне саклап, бергә Turmuş yoluna atlarga. Direkt yu mene sıfatları anın. Min əligisi olmazsa elbette söylep kite olamanı. Şitten күзәтеп de sahne артында da sahnede de başka bayram uyuşturum meselelerinde de minin ne diyken bilemeyim. Senin gözlükten, senin hislerini tanıp gitesi kile. Benim için ol en gadi kişi, bik, tıynak, sabır. Şulay ул шук та әле. Менә шундый аның шуклыгы иде ул ничек дип әйтим, кеше арасында ул бик сөйләшмәсә дә иде аны туктатып булмый. Сөйләшергә бик ярата. Oydardan ayırmalı bularak olmaz kübrek aralaşan evet. Yumur hissi de var iken minde bile şundi urunluğunu aytıp, maturluğunu aytıp koya ol evet.
Менә шулай дуслар, егетләр үзләренең чыгышларына әзерләнәләр. Аларны әлбәттә профессионал безнең бизәндерүчеләребез килгән әзерләргә. Булай кайфларын чиксәң әле, алмас. Хәлләр, кәефләр яхшы, Аллага шөкер. Әзерләнәбез. Юбилей концерты бит инде беренчедән. Ой, бүген көтелмәгән фишкалар бик күп буладыр, әйме? Алла бирсә, булырга тиеш, программа бик шундый бай. Без инде дулкынланабыз. Хәзер дулкынлануның 3нче стадиясына җиттек. Һәм инде берничә мизгелләрдән соң, минутлардан соң безне сәхнәгә чыгып китәбез, халык алдына чыгабыз. Һәм инде үзебезнең моңнарыбызны, җырларыбызны, күңел хисләребезне, йөрәк серләребезне безнең тамашачыга бүләк итәбез. Барысы да Алла бирсә яхшы булачак. Дуслар, бәйрәм концерты шундый матур итеп безнең Шынтальян моңнары белән башланып китте. Әйе, егетләр, башкаларга ошатмыйча, үзенчәлекле итеп залның икенче ягыннан тальяннары белән, баяннары белән матур итеп килеп керделәр. Тамашачылар, бейек кәефләр шушы мизгелләрдә күтәренке дуслар. Юбилеегыз белән, Юнусовлар, яратабыз сезне! Гомумән менә эш дәврендә, тормышта, әйме, Алмас Айдарга ни өчен рәхмәт әйтер икән? Шуннан инде Айдарсыз мин тормышны күз алдына китермим. Чөнки ул булмаса, бернинди концертлар да бәлки булмас иде, гастрольләр дә булмас иде. Барлык оештыру эшләрен, ул булсынмы, билетлар, реклама булсынмы, сөйләшү, аралашу, ниндидер административ яктан булсынмы, пиар яктан булсынмы, һәрбер эшне Айдар җентекләп алып бара һәм бүгенге көндә бик уңышлы дип уйлыйм. Айдарга зур рәхмәт. Айдар булмаса, безнең менә бүгенге көндә булган нәтиҗә шундый бәләкәй генә уңыш, шушы уровеньдә, шушы мәртәбәдә булмас иде. Шуңа күрә мин Айдарга рәхмәтле. Рәхмәт. Инде концертның начинкасы инде ул алмас. Сыкланып тыңлап торам. Күзләрем иркәләнә үзләренә караганда. Мөлаимнәр, күркәмнәр, субханалла күстимәсен дип әйтеп кенә куясы килә. Егетләр, бик күп проектларга катнашасыз, булдырасыз. Һәр вакыт нәрсәгәдер омтыласыз, нәрсәдер ачылышлар, ниндидер гөл яңалыклар кертергә тырышасыз. Гомумән тормышыгызга да, әйме, һәм иҗат юлыгызга да. Менә 10 ел үтеп китте. Менә үзегезнең иң тәмле истә калган проектлар шушы 10 ел дәврендә. Әйдә, иҗатка гына да кагылышы булмасын. Гомумән шушы 10 ел эчендә ниндиләр истә калды һәм менә күңелгә рәхәтлек бирә. Күңелгә рәхәтлек биргәне иң мөһиме, без Алмаз белән 16нчы елда игезәкләр шоу проектын уйлап таптык. Анда инде ничә бер 7 игезәк пар булган иде. Инде Казакъстаннан да килгәннәр иде. Менә шул күңелдә бик калды. Менә игезәкләр әлбәттә бик талантлы икән. Оказывается, шуңа без шушы игезәкләр шоу проектын әлдә күңелдә кала, без инде аны ташламайбыз. Бәлки киләчәктә булыр да әле ул. Чөнки бик талантлы игезәкләр бик күп безнең республикадан түгел, Россиядә дә һәм бөтен ил буенча да без алар белән элемтәдә барысы белән дә дусларга әйләндек инде. Шуңа күрә игезәкләр шоу проекты иң күңелдә калганы һәм инде ул мин уйлыйм дәвам итәчәк. Форсаттан файдаланып инде телевизор караучыларга да әйтеп китәбез. Әгәр дә безне талантлы игезәкләр карый икән, җырчылар булсынмы, биючеләр булсынмы, төрле жанрларда үзләренең талантларын күрсәтәселәре килсә, безгә мөрәҗәгать итегез. Алла бирсә, игезәкләр шоу проекты дәвам итәчәк. Алла бирсә, без әле игезәкләр шоу проектын белән сезне сөендерәчәкбез. Үтсен гомер, шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә. Хөрмәтле дуслар, Сәритипкә тапшыру үзенең эшен дәвам итә.
Bizning tomoshachilarimiz orasida o'zlari tabiatdan egizak bo'lmasalar da bugungi konsertning temasini to'g'ri keltirishga tirishib tomoshachilar motor bir turli ko'ylaklarga hatto kiyib kelgandan tirishganlar. Xayrli kishlar sizga qizlar. Şemsiz hayırlı kiş. Siz qachondan beri Yunusovlarni bilasiz? Shu mezgillarga qaytdik hali. Biz onlarni bilamiz 15 yıldan beri. Aydar Galimov'ның konsertlarına yürüydük. Onlarda гармонщик bulaydı, onlar bizga nık qo'shadi. Onlar я тогда сказал, bular будут звездами, bu малайлар будут звездами. Вот с тех пор biz onlarning fanatlari. Я полностью поддерживаю, желаю нескончаемого вдохновения и семейного благополучия. Они классные. Пусть они процветают. Очень классное творчество. Biz onlarni nık tыңдайбыз. Молодцы, ребята. Ayдар bilen Almaz'ın icatı bilen 2014 yıldan beri tanışmaz. Yaratabız, hürmet etemiz. Bir konsertlarında kaldırganımız yok. Buna şunu duyuşuy, şatlanıp bitirabız yigitler için. Aldagi günlerinde de oңuшлар dileriz. Bek motor konsert. Ufadan Irak'a gitsem düşlerge kere Ufa. Yigitlarni tog'ida bir o'ңushlar bilan qutlab ketasim kelar. Shulay fursatdan foydalanib, siz bitali ko'pdan tugul o'zingizning birinchi shaxsan sizningina she'rlardan turgan kitobingizni chiqardingiz, yigitlar. Qutlayman sizni. Edingiz tomoshachilarga sertifikatni topshirib tomoshachilarga yetkazing hali. Endi bu kitap bizning birinchi kitobimiz. Bu jiyintiqda bizning so'zlarga yozilgan jirlar bo'ldi. Endi bunday she'rlar da bor edi. Bek suyundik. Biz do'stimiz Ruslan Suleymanov taqdim etgach, boshda azroq optirab qoldik. Bu kitobga sıyırlıq she'rlar bo'ldi endi bizning. Umuman Olmazning she'rlari bu kitobda ko'proq. Alloh bersa, endi ijod bo'lib tursin, ilhom bo'lib tursa, balki kelasi kitobni da chiqarishga niyatimiz bor. Alloh bersa, ikkinchi kitobni chiqarsak, biz endi yozuvchilar uyushmasına kirishga bizning endi haqqimiz bo'lacak. Alloh bersa, ijod davom etadi. Alloh bersa, yangi she'rlar, yangi jirlar olda bizni kutib tursin. She'rlar kuylarga kelganda yigitlar, qaysigiz sizning ko'proq so'zlar yoza, qaysigiz kuylar yoza? Alla nechikdir 50 mi? Biz endi ana shutlagan yo'q. Eng birinchi Olmaz 8-klassdami she'rlar yoza boshladi. Men endi ona qarab turdimda, men student vaqtida, училищеда o'qigan vaqtda, umuman biz Ufa Nur Tatar davlat teatrida ishlaganda men jir bilan she'r yozib qaradim. Mana shunday men birinchi she'rim u mening o'qishim, ul endi o'zi ko'ra olmay, men uni o'qita edim. Shunday jir yozdim. Ularning aytganlarına rahmat yüzünden, rahmat ati, rahmat ani degan jir ham igilikli bola bo'ldi degan. Mana shu birinchi mening she'rlarim. Olmaz anga xatlim bek ko'p she'rlar, jirlar ijod etaydi. Endi ko'proq kimlar kuy yozadi, biz kuyini bir retin yozabızdır. No ko'proq she'rlarni Olmaz ijod etadi. Endi jirlarni da, so'zlarni da, kuyni da birga ijod etishga tirishamiz. Men endi she'r ijod etsam, ani Oydarga ko'rsatam, Oydar jir ijod etib, she'rlarni ijod etsam, menga ko'rsatadi. Shulay bir-birimizni tanqidlab, tege to'liqlantirib, направлять etib, nindidir ijod jimishlari chiqarishga tirishib bugungi kunda yashaymiz. Yunusovlarning yubiley konserti davom etadi do'stlarim. Haligi mezgillarda sahnada Tatyana Yefremova hamida Almaz Haydar Yunusovlar shunday motor, yoqti, shab, eksklyuziv nomer azirlab bo'lak edilar. Tomoshachilar shulay motor etib, shoq qotib hayron qolib tinglab o'tiralar. Afarin deb aytasi keladi sizga shunday buldiqli tirish bo'lganingiz uchun Yunusovlar. Sertifikatni topshiruvi o'zining ishini davom etadi. Yunusovlarning yubiley konsertida hali yong'ina chiqishini tamomladi. Qozondan kelgan maxsus qo'noq Tatyana Yefremova. Xayrli kishlar sizga. Xayrli kishlar sizga-da, xayrli kishlar tomoshachilar. Tatyana birinchidan shunday so'rayman. Tatyana Yefremova o'zi motor etib sof to'tasha söyleşe. Nishik anlatib ketdi. Nishik anlatib ketirgan bo'lamini tomoshachilarga. Butun kishi optirab qola. Bu eng yaxshi so'rov deb o'ylayman men, chunki men kreation qizi. Anlaşıldı. Yarı Tatyana, ikinci so'rov bo'lib endi Yunusovlar bilan qachon tanishdingiz? Ham naq yubiley konsertida ular sizni maxsus qo'noq etib chaqirdilar. Buning sirlari narsada ekan? Qish kuni Aydar bilan Almaz bilan Ilimtaga kirib,
Әйтәм, әйдәгез бер дуэтный җыр ясабыз. Дуэтный дигәч, әйтәм, дуэт та була алмый, әйтәм, трио була бит инде, әйтәм. Без бергә җыелып, мин монда Уфага килдем. Бер кич эчендә, 5 сәгать эчендә без менә безнең елга буйларында дигән җырны яздык. Һәм менә бүген бергә алып башкардык. Уфа тамашачысы каршысында сез беренче тапкыр чыгыш ясадыгыз димәк, Алмазлар белән. Алмаз һәм Айдар Юнусовлар белән. Айдар Алмаз белән без Уфада беренче тапкыр җырламыйбыз. Бу икенче тапкыр. Беренче тапкыр без балалар бию группасы белән чыгыш ясаган идек. Аларның мәктәбендә. Ул андый масштабный концерт булгангач, теге кешем белмәскә дә калгандыр. Белмичә калгандыр. Әле инде шундый меңнән артык тамашачы утырган безнең яшьләр сараенда Айдар һәм Алмаз Юнуслар юбилей концертына чыгышыгыз, триогыз бик уңышлы үтте дип мин шундый фикердә. Үзегезгә ошадымы соң? Канәгатьсезме? Әлбәттә, канәгать. Уфа тамашачысы бик безне җылы итеп кабул итте. Бик зур рәхмәт. Бүген матур безнең күркәм юбилей үтә. Безнең дуэтыбыз Айдар һәм Алмаз Юнусовтар 10 еллыгын тәбрикләйләр һәм әлбәттә менә күп кунаклар килделәр һәм улар 100дән ашу йырларды яздылар һәм күп концертта, фестивальдә, форумда катнашып җиңүчеләр дә булып чыктылар һәм благодарить күп проектларда апаралар һәм без Курултай менән Дәүләт Йылшы Курултай менән бергә, улар менән бергә хәзер ошондай зур проект апарабыз. Унда безнең мөмкинчелектән сикләнгән балалар үзләренең иҗади халәтләрен күрсәтә алалар һәм безнең Алмаз һәм Айдар улар иң халәтле балаларга, еңүчеләргә улар клиплар төшерергә ярдәм итәләр. Шуның өчен уларны тагы хуплайм, аларга яңа үрдәр, яңа уңыштар, иҗади тормышлары узын һәм имешле булсын. Рәхмәт сезгә бик зур. Безнең егетләребезне шулай хөрмәт итеп, аларның шундый тырыш, булдыклы булуларына үзегез дә шундый зур бәя биреп килгәнегез өчен рәхмәт сезгә бик зур. Менә шулай чыгышларын, беренче чыгышларын тамамладылар. Безнең егетләр, безнең инде Айдар бер яктан, Алмаз бер яктан чыга әзерләнә. Хәлләрен генә сорап аласы килә. Кайфлар яхшымы? Шундаган сорыйсы килә. Яхшы, инде тулы заллар безне каршы алды. Без бик дулкынланган идек. Инде шушы матур залда үзебезнең дусларыбызны, шулай ук яраткан тамашачыларыбызны күрү бик шундый бик шат булдык инде. Бик бәхет, зур бәхет дип уйлыйм. Шуңа барыгызга да зур рәхмәт. Барлык Уфа тамашачысына, безнең яраткан тамашачыларыбызга барысына зур рәхмәт. Сиңа да миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Охо! Яз бергәләп. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп. Погромче! Хөрмәтле дуслар, эксклюзив кадрларны сезгә бүләк итүне дәвам итәбез. Сезнең каршыгызда Айдар Юнусовның хәләл җифете. Азали, хәйрле кичләр сезгә. Хәйрле кич, Роза. Сокланып карап торам мин икегезгә дә айгырлы, субханалла. Йөгерәсез, чабасыз. Инде шул хәтек сыпырып кына инде, шул хәтек матур иттереп кенә инде хәстәлекләп торасыз тормыш иптәшләрегезне. Миңа калса сез өйдә дә шундый Азали, әйме? Шундый хәстәлекле хатын, шуңа да безнең Юнусовлар үскәннән үсәдер инде. Гомумән менә нәрсә дип әйтәсем килә. Өйдәге сезнең тормыш, өйдәге Айдар ниндирәк ул? Өйдәге тормыш, әлбәттә, артистларның тормышы шундай була. Ул еңелдән түгел. Һәм әлбәттә, артист кешегә, артист иргә, хатын-кыз таяныз булырга тиеш. Һәм мин шул вазифаны үтәргә тырышам. Азали, сәхнә артындагы Айдар, тормыштагы Айдар һәм сәхнәдәге Айдар аерыламы? Әлбәттә, Айдар тормышта икенче төрле кеше. Ул өйдә ягымлы, игътибарлы, эшсән һәм әлбәттә, менә элекке вакытта алһам, ул ентекләп эшләй торган эшләре булды уның. Һәм әлбәттә, менә мин ир атты беренчедән ничек күзләйм? Ул булырга тиеш, ул һүз белән түгел, эш менән Үзенең булганлыгын эш белән күрсәтергә тиеш. Сүз белән генә түгел, шулаймы? Әйе. Һәм әлбәттә, Айдарның күп сыйфаттары бар. Мин уларны әйтеп тормыйм инде.
Yunusovların юбилей tantanası, beyremi, konserti devam ediyor dostlar. Birsinden birisi işterekli, özünçelikli, qabatlanmaz nomerler. Әлегісі vaqtda sahnede Haydar ham olmaz Yunusovdan bir tuğan singlisi Rita özünün шығышын матур итеп башкара. İki abıyım, iki kanatım, iki direğim, iki paratım, durmuşum güzel. Seri dipine tapşırı özünün işin devam ete. Yunusovların юбилей konserti birsinden birisi матур özünçelikli nomerler bile uğrayıp bara. Hamidi yanağına özünün şunday матур шығышын bile gitti. Onlardan bir tuğan singlisi Rita. Hayırlı kişiler Rita. Hayırlı kişiler. Seni indi biz abilarının konsertinde her yıl daim desek de көріп көніккен. Менә быел сен юбилей концертында шығыш ясадың. Айырма сездің ме? Быйылны сәхнәгә чыгар алдыннан мин бик нык дулкынландым, ләкин сәхнәгә чыккач бар дулкынлану бетте. Һәм абыйларымны минем юбилей концерты белән котласым килә. Аларны мин бәләкәйдән үк сокланып үстем. Һәм киләчәктә уңышлар гына телим, яңа хитлар һәм матур клиплар төшерелсен. Амин шулай булсын. Рита менә ике игезәк абыйның сеңлесе булу. Мин хәтта сиңа ак көннәшү белән көннәшеп тә куямаймы? Чөнки синең абыйларыңның инде сыйфатларга ия булганлыкларын беләбәйме? Шунлап та бик бәхетлесеңдер син, бик бәхетле сеңелдер. Мин бик бәхетле. Кайсысы белән гомумән тормышта аралашырга җиңелрәк? Менә кайсысына син нәрсәгә өйрәнәсең? Бәләкәй чакта мин бик Айдар абыйдан куркайдым, чөнки ул бик каты иде. Алмаз абый йомшак. Хәзерге вакытта карыйм, Айдар абый бик йомшак, Алмаз абый катырак. Шуңа күбрәк берәр ярдәм кирәк булса, мин беренче Айдар абыйга шалтыратам, аннан соң Алмаз абыйга. Шулай. Кайсысы тизрәк ярдәм итәргә үзләре ашкынасың менә. Гомумән менә тормышта хәлләреңне үзләре беренчедән булып белергә, ничектер ярдәм кулы сузырга. Кайсысы менә шундый контактка тизрәк? Алар икесе дә миңа бер көнне шалтыраталар. Язышкан вакытта күбрәк Айдар белән язышам. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Алмаз Айдар, сезнең тормышыгызда бик күп яңалыклар, үзгәрешләр булып кына тора, ишетеп торабыз. Әле бит әле сез иҗаттан башка тагын улы уку йортына да кергән дип ишеттем. Дөресме ул? Әйе, бу сер иде, хәзер син белгәч, серләрне белделәр безнең тамашачылар сер итеп кенә тапшыруында. Без дә инде үзебезнең белемебезне арттырырга, камилләштерергә булдык. Алла бирсә инде менә яңа уку юлы башланып китте. Бу инде безнең Башкортстаныбызның Баксу университетында Алла бирсә әле укырга кирдек, укый башламадык. Алла бирсә. Әле сессиялар башланмады. Юк, менә ноябрьдә безнең сессияларыбыз башлана. Нәрсә булыр күз күрер, башта үзебезнең курсташлар белән танышабыз, аннан соң укытучылар белән танышабыз. Аннан соң инде менә безнең сферада иң кирәкле бер ул инде стратегический менеджмент, менә бөтен безнең иҗат ягыннан бөтен нәрсәне теге планлаштыру, ул инде ничектер менә ничектер шоу бизнес булгач акча ягында, ничектер төрле стратегиялар, менеджмент безгә кирәк булыр дип уйлыйк та, шуңа күрә без Баксуның стратегический менеджмент факультетына кирдек. Икегез бер юлы. Сынауларны үткәндә кыен булдымы керү имтиханнары гомумән? Бик ул хәтлем җиңел булмады, дөресен әйтергә кирәк. Без инде аптырадык, биреп кенә караган идек сынауны. Башта ничектер авыр тоелды. Соңыннан инде менә шушы профессиягә, шушы темага керә башлагач, ничектер кызык булып китте. Без кызыксынгач, ул авырлыклар басыла һәм инде тагында белемнәр, менә белемне үстерү нияте артып кына тора, канатландыра ул. Алмаз Айдар Юнусовларга уңышлар. Аларны без яратабыз. Без аларны туйга чакырдык. Просто супер. Рахмәт за их замечательный концерт. Бу егетләр уш китмәле, энергетикалы, шул кадәрем зажигательный. Биеп тордым. Бөтен концерт буена вот тик утырып булмай. Һич бийсе килеп тора. Вот шундый энергетикалы артистлар вообще шәп булды бу концерт. Рәхмәт зур итеп Алмаз һәм Айдарга. Бик тырышып, бик яратып, баянга йөри. Икенче ел, икенче класс безнең баян буенча име улым.
Айваз, димәк син киләчәктә шулай ук әтиең кебек сәхнәләрдә, баянда уйнап, артист булырга хыялланасыңмы? Әйе. Субханалла, яра, укуыңда да сиңа уңышлар, бу баянда уйнау дәресләрендә дә укуыңда сиңа уңышлар теләп калабыз, ярыймы Айваз? Яра. Ребята не только на сцене танцуют, они помогают везде, ведут серьезные проекты, в том числе и Курултай детям, в том числе и проекты, связанные с поддержкой разных слоев населения, детей, взрослых. Вот. Большая им благодарность. Только вперед, ребята, только всего самого лучшего и всех благ. Пусть Всевышний вам поможет и даст всего самого лучшего. Аминь. Папа, ты самый лучший. Ә менә улыгызга кайсыгызның сыйфатлары, гомумән Айдарның сыйфатлары биреләме? Күчкәнме улыгыз Амирханда? Амирханга әлбәттә Айдардан күп сыйфаттары күскән. Чөнки музыкаль ягы әлбәттә Айдардан ул күскән. Әлеге вакытта без улыбызны беренче сыйныфка әзерләйбез. Ул музыкаль колледжына керде. Икенче елдан беренче класска бара. И әлбәттә без уйлай башладык, нинди инструментка бирәйек, чөнки бала артисттың балаһы музыкаль булырга тиеш. Һәм әлбәттә Амирханга һорау бирдек. Һин нинди инструментта уйнагың килә? Амирхан әйтә, баян. Игезәкләр темасы миңа калса, егетләр, миңа гына түгел, ул тамашачыларга да һәрвакыт кызыклы бит инде. Алар беренчедән сирәк. Сирәк бит инде игезәкләр дөньяда. Ул сезгә генә теге күнеккән, гөл бергә булгач, теге сез игезәкләр булгач, ул безгә шундый да ишеттән күзәткәндә дә кызыклы. Менә алар бер-берсен тоя диләр. Әйме без алдагы интервьюларда да сезнең белән туры сөйләшеп киткәләгән идек. Булдымы менә сезнең очракта шундый хәл, менә берегезнең нык итеп күңеле төшеп китте, депрессияга бирелде ди, мәсәлән, әйме. Икенчегез шуны тоеп, менә сез дә шул вакытта авырлыклар кичереп, хисләрегез, күңелегез белән. Менә шундый сынаулар булдымы сезнең тормышта гомумән? Андай сынаулар минем истә түгел, но гомумән безнең гомумән беребезнең кәефе төшсә, икенчебезнеке төшәдер дип уйлыйм. Мин әлеге вакытта без инде әзрәк шулай бер-беребезне ярдәм итеп торабыз, теге поддержать итеп торабыз. Әгәр дә Алмазның алҗаган чагын, арыган чагын, күңелсез чагын мин күрсәм, мин инде аңа настроениесен күтәрергә тырышам. Алмаз миңа минеке төшкәндә, бәлки ул минем настроениемне күтәрергә тырышадыр. Бер-беребезгә теге бер-беребезне итәреп шулай бер-беребезгә шулай кайыш белән йөрибез инде. Айдарның әзрәк күңеле төшкәнне күрсәм, нәрсәгәдер ачуланганын күреп калсам, мин сразу әйтеп куям, бүселеп йөрмә дип. Һәм инде ул да шулай миңа ни булса, ни башыңны иеп йөрисең, давай, ни күтәреп борынны күтәреп бир. Бер-беребезгә мотиватор, инде без бер-беребезгә стимул бирүче. Үпкәләшкән, ачуланышкан чакларыгыз бармы? Булса, ничә көнгә сузыла ул? Менә ачуланышкан чаклар бар, әлбәттә инде без инде бер-беребез белән сүз ярыштырганда бар, ул инде бик сирәк түгел, еш була. Әмма инде бер-беребезгә ачуны алай сакламыйбыз. Бер секундта унутыла куя, и без менә сразу эшкә керешәбез. Ул бит инде ниндидер сорау булса, без бит аны ничектер яхшы итәргә, хәл итәргә тырышабыз Айдар белән икебез. Без аны анализировать итәбез. Уңай ягы аның ничек, һәм каршы ягы ничек микән дип, шулай уйлап, анализировать итеп, ниндидер булса сорауны хәл итеп, шуна чыгабыз. Яхшы булсын дип тырышабыз икебез дә. Теге сугышуга, анда кул күтәрергә барып җитми инде эшләр, әйме? Без балачактан сугышабыз бит инде. Аны туктаткан юк инде без. Ул сугышып китә, ул бит теге шаяры булай итеп, ул сугышу инде егет кешедә булырга тиеш, әз генә булса да инде шаярып та сугышасың, булай да егетләрчә. Без инде ул теге гадәткә кергән балачактан гел бергә булгач, инде абыйлы, энеле егетләр, алар һәрвакыт ничектер бер-берсен подбадривать итәргә кирәк тиеш. Гомумән, егетләр, сез бер-берегездән башка күз алдына китермисездер, әйме? Юк, аерым күз алдына китермәйбез. Аңа карамастан безнең үзебезнең гаиләләребез бар.
Эштә дә бергә инде без, Аллага шөкер, менә Ходай Тәгалә шулай игезәкләр булып тудыргач, безне һәр вакытта бергә булырга тиешбез. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Барлык туган көннәрен уздыручы тамашачыларны туган көннәрегез белән дип котлап матур җырларын беләгитләр шулай ук Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Кемнәрнең туган көннәре түгел, барыбер дә шатланып сөенеп кабул итә. Карагыз әле күп алкышлар бу җырны. Гомумән һәрбер иҗат җимешләрен Алмаз һәм Айдар Юнусовларны яратмыйча мөмкин түгел. Чөнки алар чын күңелдән матур, профессиональ дәрәҗәдә җитештерелгән. Якташыбыз Аларның тырыш булганы өчен яратам. Алар минем якташларым булганы өчен яратам һәм мин алар белән горурланам. Аларның шушы тырышлыгына сокланам. Молодец дип әйтәсем килә минем аларга. Чын мәгънәсендә Илеш егетләре. Алда да Алла бирсә аларга уңышлар гына телим. Һәр вакыт менә шулай янып, яшнәп, иҗат итсеннәр, гаиләләре имин булсын. Аларның бит әле гаиләләрендә, тормыш иптәшләрдә нинди гүзәл затлар. Алар шулай ук сәхнә белән бәйле, аларга да уңышлар телим. Һәм минем теләгем аларны да сәхнәдә, алар белән, Алмаз белән, Айдар белән күрү. Алла бирсә икенче программаларында. Һәм миндә әлбәттә уңышлар һәм уңышлар. Яңадан яңа җырлар, яңадан яңа концертлар, менә шулай гөрләп торган тамашачы белән тулы заллар. Мин сезне яратам, җанкайларым. Күгендә ике лашын булыр бу ике малай, бер бишектә ике сабый, берсе кояш, берсе ай. Ничек аларны яраталар, шушы мәхәббәт, тамашачы мәхәббәте беркайчан да сүнмәсен, тамашачы белән алар һәр вакыт бергә булсыннар, һәр вакытларны шатландырып торсыннар. Шушы теләктә егетләргә һәр вакыт уңышлар. Без шушы дуслык белән бик үзебездә бик бәхетле кешеләр. Ой, рәхмәт, шундый матур итеп иштәрек итеп сөйләдегез. Ничек уйлыйсыз, Айдар менә Айдар Алмаз, Айдар Рөстәм. Бармы ниндидер охшашлыклар менә? Чагыштырганыгыз юкмы холыкларда, бәлки? Алар белән бергә утырганда, сөйләшеп утырганда, алар безгә карыйлар, үзләрен күрәләр. Без аларга карыйбыз, без үзебезне күрәбез. То есть это одинаково. Все близнецы одинаковые. Аны бит аңлатып та булмый, чөнки без икенче тормышны үзебез белмибез. Менә без һәр вакыт сорыйбыз. Бәй ничек ул бер үзеңә яшәү? Ничектер абыең булмаса, апаең булмаса, ничек ул? Игезәгең булмаса, нинди ул яшәү? Безгә шул ягы да кызык безгә. Миңа калса бу Аллаһ Тәгаләнең бүләгедер инде игезәк булу. Шуңа күрә без егетләр һәр вакыт сезнең шулай дус булып, үз арада һәм инде Юнусовлар белән дә матур итеп әле киләчәктә дә игезәк шоу проектын гөрләтеп дәвам итеп, Алла бирсә, ямин шайлысын, дәвамлы булсын, шаулап гөрләп иҗат итегез. Айдар Алмаз Юнусовларның концертларын 10 ел элек килеп караганык. Менә 10 елдан соң тагын килдек, Аллага шөкер. Игезәкләр бер ел игезәк шоу ясаганы. Шунда кызлар биегәннәре, нинди җыр биегәле? Тиксин дигән җырга бию куйганнары кызлар. Алмаз Айдарның репертуарын бик тыңлыйбыз, яратабыз. Һәрбер җырларына, һәрбер тальян моңнары бигрәк бит инде күңелнең иң нечкә җиренә барып керә. Яшибез дөньяда дус булып, яшибез дөньяда дус булып. Җегетләр тәртипле, җегетләр акыллы, җегетләр креатив. Менә бүген концертта күренде утлары, костюмнары, сценарийлары, чыгышлары, җырларның менә үрелеп барулары. Шуңа күрә мине шакырдылар, мин рәхәтләнеп килдем. Җегетләр өчен шатланам, чөнки алар чыннан да менә заманча матур итеп эшлиләр, акыллы җегетләр, акыллы, талантлы җегетләр белән, яшь җегетләр белән эшләүләре бик күңелле, бик рәхәт. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Бердә
бердән бер кабатланмас, эксклюзив, талантлы Айдар һәм Алмаз Юнусовларның матур юбилей концертлары шуның белән тамам дусларым. Без инде егетләребезгә киләчәктә дә берсеннән берсе матур җырларын иҗат итеп, үзләренең ихласлыклары, яктылыклары белән әле бар җиһанны яктыртып, матур итеп яшәүләрен, дәртләнеп, тагы да яңа уңышларга ирешүләрен теләп калабыз. Һәм шушы мизгелләрдә мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең күңелләрегезгә дә һәрвакыт якты матур изге хисләр һәм инде барысы да уңышлы булуын теләп калам. Түгел, бер атнага тиклем сау-сәламәт булыгыз дусларым.